Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Бакчачыларга куркынычсызлык техникасы турында искә төшерделәр һәм өйдәге җылыту приборларын тикшерделәр. Кама бакчачылык ширкәтендә профилактик рейд узды. Йогышлы авырулар хастаханәсенең авыруларны кабул итү бүлеген вакытлыча күчерәләр. Бу ни белән бәйле? Янгын инспекциясы хезмәткәрләре Кама бакчачылык ширкәтенә профилактик рейд үткәрде. Бакчачыларга куркынычсызлык техникасы турында искә төшерделәр һәм өйдәге җылыту приборларын тикшерделәр. Шулай ук һәркемгә автоном янгын хәбәрчеләре бирелде. Тулырак калдагы материалда. Рифкат Мускин бакчачылык ширкәтендә инде 3нче сезон яши. Монда үзәк җылыту юк. Шуңа күрә елның салкын вакытында суыклардан мич һәм электр җылыткычы коткара. Бу приборлар янгын чыгу куркынычын арттыра. Ләкин Чаллылы барлык куркынычсызлык чараларында үтим дип ышандыра. Все стоит через датчики, через выключатели специальные. Печка, вот сами видите, здесь все пожаробезопасно стоит. Кирпичом обложено, все как положено. Йортта янгын чыккан очракта янгынны сүндерү өчен су савытлары да бар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре Рифкат Мускинда бернинди хукук бузуларны да ачыкламаган. Коткаручылар рейдтан тыш бакчачылар белән янгын куркынычсызлыгы буенча инструктаж үткәрде. Бакчачылык җәмгыятендә яшәүчеләргә автоном янгын хәбәрчеләре дә бирелде. Шулай ук мич җиһазларына һәм электр приборларына карата таләпләр дә аңлатылды. Нельзя накрывать электроприборы во избежание возгорания. Также у кого печное отопление, рекомендовалось перед топкой устанавливать металлические листы для того, чтобы угли там, если выпали, чтобы дальше возгорания не было. Вот. Также мы рекомендовали всем устанавливать автономные дымовые пожарные извещатели. Янгын хәбәрчеләренең хезмәт итү вакыты озын. Аларны 9 айга бер тапкыр алмаштыру җитә. Иминлек максатларында коткаручылар нәкъ менә аларны урнаштыруны сорый. Төзек булмаган үткәргечләр белән исә электр приборларын кулланмаска киңәш ителә. Шулай ук куркынычсызрак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бәйрәмнәр дезинфекция чараларын көчәйтү белән үтәчәк. Бу хакта бүген мэриядә аппарат киңәшмәсендә билгеле булды. Киңәшләр ниндирәк булачак? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Йорчалда коронавирус белән авыру күрсәткечләре арта бара. Лаборатор расланган очраклар узган атна белән чагыштырганда 22-гә күбрәк. Бу уртача республика күрсәткечләреннән 2,8%-ка күбрәк дип хәбәр итте шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев. Шулай ук узган атнада ОРВиның 4158 очрагы теркәлгән. Авыручыларның 52% балалар, 19 чаллылыга грипп диагнозы куелган. Заболеваемость продолжает регистрироваться. В связи с этим все предусмотренные мероприятия профилактического и инфекционного характера, и они остаются. По-прежнему хотел бы напомнить в преддверии массовых мероприятий, что у нас постановление главного государственного санитарного врача регламентировано при проведении подобных мероприятий усиление профилактических мер безопасности, усиление дезинфекционных мер мероприятий. Шәһәрдә эпидемиологик хәл катлаулы кала, ләкин масса күләм чараларны һәм корпоративларны кичектерү каралмый дип билгеләде шәһәр мэры Наил Мәхдиев. Отменять эти мероприятия, я думаю, никто не будет, не собирается, тем более в такое непростое для страны время, касающееся защитников Отечества. Хочу попросить всех, особенно учреждений культуры, обратить на те рекомендации и решения, которые сегодня наш с вами коллега озвучил. Медицина учреждениеләренә килгәндә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе базасында вакытлыча булдырылган йогышлы авырлар бүлеге штат режимында эшләвен дәвам итә. Узган атнада ОРВи билгеләре белән мөрәҗәгатьләр саны тотрыклы дәрәҗәдә калган. Шулай да авыручыларның кимүе күзәтелми. Шуңа да табиблар тагын бер кат вакцинациянең мөһимлеге хакында искәртә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йогышлы авырулар хастаханәсенең авыруларны кабул итү бүлеген вакытлыча күчерәләр. Бу хакта бүген шулай ук мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Февраль башында капиталь ремонттан соң А блогы ачылды, чиратта Г блогы. Якын араларда пациентларны нинди үзгәрешләр көтә? Тулырак хәбәрчебез материалында.
4 катның 3 катын Г блогын ремонт эшләре өчен бушатканнары бу атна азагына кадәр бина төзүчеләргә тапшырыларга тиеш, авыруларны кабул итү бүлеге дә А блогына күчәчәк. Есть определенные сложности, но мы все эти сложности знаем, мы все это обговаривали, решаем. В принципе, 3 этажа отдали, на этой неделе отдадим 4-й этаж. Я думаю, что сегодня-завтра отдадим уже и приемный покой полностью. Понятное дело, что это будет на время ремонта блока Г, поэтому мы должны подготовиться правильно. Шәһәр мэры үз чиратында эш темпларын тизләтергә чакырды. Яшлы авырулар хастаханәсенә йөкләнеш югары кала бирә. Понятно, что мы будем просить и торопить наших строителей сделать не ущерб качеству побыстрее, особенно учитывая, что наступает весенний и летний период, когда работать можно более интенсивно, и световой день подлиннее, но при всем при том надо рассчитывать на то, что это займет, я имею в виду, ремонт приемного отделения инфекционной больницы достаточно длительное время. Капиталь ремонт көтелүче АГ блогында махсус бокслар урнашкан, яшлы авырулар бүлекләре яңартылачак, шулай кабул итү бүлегендә реконструкция үткәреләчәк. Исегезгә төшерәбез, яшлы авырулар хастаханәсендә капиталь төзекләндерү эшләре 2018 елда старт алды. Эшләр этаплап алып барыла. Бүгенге көндә А, Б, Б1, Б2 блоклары яңартылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 2023 ел укытучы һәм устазлар елы. Бүген 42-нче мәктәптә Яршаулы дәүләт педагогика университетының ачык педагогика остаханәсе узды. Чарада катнашучыларга 5 проект эше тәкъдим ителде. Тулырак Айзилә Шаймөхәммәтова материалында. Ленар Назиров 10-нчы сыйныф укучысы. Ул регби буенча тренер булырга хыяллана. Аның сүзләренчә, мәктәптә булачак педагогларны әзерләү өчен барлык шартлар да тудырылган. Балалар каршылыклы ситуацияләрдән чыгу юлларын эзләргә өйрәнәләр, нәтиҗәле һәм виртуаль аралашу, сөйләшүләр алып бару күнекмәләрен алалар. Шулай ук төрле проектларны гамәлгә ашыралар. Безгә төп фәннәрдә керәләр һәм педагогик фәннәре керә. Безнән дә өйрәтәләр балалар белән сөйләшергә. Минем киләчәктә тренер буласы килә, чөнки мин спорт белән шөгыльләнәм. Шаллы дәүләт педагогика университеты ректоры билгеләп үткәнчә, югары уку йорты 30 мәктәптә республиканың шәһәр һәм районнарының 40-тан артык профиль сыйныфы эшенә кураторлык итә. Мы выбрали 3 варианта взаимодействия со школами. Первый – это как на примере 42-й школы, она у нас базовой является, где наши преподаватели выезжают и по предметам педагогика, психологии и коммуникация проводят занятия. Мәгариф министрлыгында билгеләп үтүләренчә, Россиядә 2024 елга 5000-дән артык шундый сыйныф исәпләнәчәк система булдырылган. Эти классы предназначены для ранней профилизации, профориентации детей с тем, чтобы они могли получить определенные знания, навыки, умения, сформировать свои целеустремления и связать, возможно, связать судьбу с педагогической деятельностью, то есть поступить в педагогический вуз. Без инде белеп торабыз, бүгенге көндә безнең кадрлар кытлыгы бар, безнең мәктәпләребездә һәм бакчаларда. Шуңа күрә профильле класслар 10-нчы сыйныфта гына түгел, бәлки без инде алдагы сыйныфлардан да башлап шушы проблеманы мәктәп эскәмиясеннән үк шешәргә дигән максат куйдык үзебезгә. Проект остаханәләре эше белән параллель рәвештә түгәрәк өстәл узды. Анда педагоглар Шаллы педагогика университетының һәм психологик педагогик сыйныфларының мәгариф оешмаларында хезмәттәшлек модельләрен тәкъдим иттеләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.